Алар төрле төбәкләрдә, төрле илләрдә утрау булып яшиләр. Шулар арасында Финляндия татарлары аерылып тора. Саннары ягыннан бик күп булмасалар да, алар 1000-га якын, 800, 1000 чамасы, алар менә инде 100 еллап шундый зур тәҗрибә туплаганнар. Һәм татар җәмәгатьчелеге Финляндия татарлары тәҗрибәсе белән бик кызыксына. Күптән түгел бөтен дөнья татар конгрессының делегациясе Финляндиягә барып, Финляндия татарлары белән киңәшеп, аларның тормышы белән танышып кайтты һәм гомумән татар дөньясына таратыла торган тәҗрибәне өйрәнде һәм актуаль мәсьәләләр турында фикер алышты. Менә шул турыда без бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитетының анализ һәм мәгълүмат идарәсе җитәкчесе Гөлназ Шәйхи белән сөйләшәбез. Финляндиядә 700-гә якын милләттәшебез гомер итә. Алар 19 гасырның 2нче яртысында сәүдәшләре белән бергә килеп урнашканнар. Килеп урнашулары каян чыккан дип әйткән вакытта алар Нижгар якларыннан һәм бүгенге көндә менә 5-6 буын шушы милләтне саклап, татарлыгын саклап, динен саклап, телен саклап Финляндиядә яшәп яталар. Иң кызыгы без анда булдык 21-22 март көннәрендә. 21 март көнне Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитетының бюро утырышы булды. Бу тарихи вакыйга, чөнки Бөтен дөнья татар конгрессының бюро утырышы беренче тапкыр узды Финляндиядә. Һәм икенче тарихи вакыйга, моннан нәкъ 90 ел элек шушында яшәүче татарларыбыз Исламия җәмгыяте төзибез дип кул куйганнар, документ әзерләгәннәр. Һәм ул 1925 елда кабул ителгән. Документлар җыйганнар һәм беренче утырышны 1924 елның 21 мартында уздырган булалар. Аннан соң бюро утырышында 9 бюро әгъзасы катнашты һәм Хельсинки ягыннан андагы Исламия җәмгыятенең вәкилләре чыгыш ясады. Аларның җитәкчеләре Атик Али. Нәрсә әйтәсе килә? Аларның тәҗрибәсен күрү, өйрәнү барыбыз өчен дә үрнәк дип әйтер идем мин. Шәһәр уртасында 1960 елларда алар бина салганнар. Бу татарларның үз биналары, Исламия җәмгыяте бинасы. 5 катлы бина, шуның 4-5 катында алар үзләре утырсалар, 1-нче, 2-нче, 3-нче катларын алар арендага биргәннер. Анда офислар, кибетләр һәм алар шуның хисабына да яшиләр. Инде үзләренең биналары 4-5 катта алар китапханәләре дә бар, класс бүлмәләре дә бар, балалар бакчасы да бар, мәчетләре дә бар, зур заллары да бар, ашханәләре дә бар. Гомумән, менә җәмгыятьне тоту өчен нинди бүлмә кирәк, барысы да бар. Иң кызыгы тагын нәрсә игътибар иттем мин, мәчетләре бар дидем. Аларның имамнары Рамил Биляев, ул 10 ел инде шушында яши, чыгышы белән Түбән Новгород өлкәсе Сафаҗай авылыннан. Анда вәгазь бары тик татар телендә генә укытыла. Әлбәттә, җомга намазына килүче башка милләт вәкилләре дә бар, мөселманнар. Ләкин вәгазь бары тик татар телендә генә укытыла. Башка милләт вәкилләре ачуланмыйлармы, үпкәләмиләрме дип биргән сорауга Рамил имамнары Рамил Биляев булай дип җавап бирде. Без аның вәгазен татарча, укыган дугаларыбыз безнең гарәп телендә, алар барысы да аңлашыла диде. Финляндия татарлары, алар бит дәүләт оешмалары белән хезмәттәшлек итәләр. Финанс яклары кемнән килә, дәүләт бирәме аларга, һәм дәүләт җитәкчеләре, анда төбәк җитәкчеләре, парламентлар аларны хөрмәт итәме, хезмәттәшлек бармы? Гомумән бу эш ничек куелган? Беләсезме, менә безнең бу утырышыбызда бары тик без татарлар гына татарча гына сөйләштек. Әлбәттә, аларның хөкүмәт белән эшләре уңай куелган, чөнки очрашуларда без хәтерлибез, безнең Татарстан президенты булган вакытта да, шушы татарларның Исламия җәмгыяте уздырган чараларда да фин президентларының да хәтта катнашканнары бар. Аларның хөкүмәт белән элемтәләре әйбәт. Моны тагын бер нәрсә белән, бер мисал белән китерәсем килә. Аларның инде 100 елдан артык тарихы булган үзләренең каберстаннары бар. Ул шәһәр уртасында, анда 500-гә якын кабер. Һәм алар шушы җирне яңадан хөкүмәт ярдәме белән шушы җир зурайтылган һәм анда чистартылган, ялт итеп тора торган шәһәр уртасында шушы татар зыяратының да булуы күп нәрсә турында сөйли торган әйбердер дип беләм мин. Тагын бер нәрсәгә игътибар иттем. Бу дини мәсьәләгә кереп киткәннән соң инде без Ярминпа шәһәрендә дә булдык. Анда бердән-бер манаралы мәчет бар. Ул 1943 елда халыкка тапшырыла. Әлбәттә, татарлар үз акчаларына төзиләр.
акчаны җыялар. Исламия җәмгыяте белән килешүдә, ул шәһәрдән Хельсинкидан ерак түгел, 35 чакрым гына. Һәм инде анда бакый дөньяга күчкән безнең милләттәшләребез дә шул Хельсинкига, шул зиратка килеп күмеләләр. Без ул мәчеттә дә булдык, мәчет ялт итеп тора. Хәзер инде алай намазга йөрүче кешеләр күп түгел, чөнки Ярвимпе шәһәрендә татарларыбыз әзәйгән, 50-гә якын гына кеше яши. Анда менә шушы имамнары Рамил Биляев, Харатнаны килеп, аларга дин сабаклары бирә, төрле очрашулар үткәрәләр. Анда Финляндия татарлары арасында менә яшьләр белән ничек тора? Аларның менә табырга кирәк бит үз милләтеңнән. Катнаш гаиләләр бармы анда? Кияүгә чыкмаган яки өйләнмәгән җегет кызлар бармы? Картайып киткәннәре бармы? Бер гаилә, бер кичкенә генә җәмгыять булгач проблема бармы андый? Хәзер ничек тора? Ишеткәнебез бар андый кыенлыклар бар дип. Беләбез инде. Кәләшне каян табалар анда? Беләсезме, анда безнең Татарстаннан килгән кәләшләрдә Казан кызы, Кайбаш кызы, Арча кызы, андый кәләшләребез дә бар. Менә алар шул 5нче буын, мин Атик Али белән сөйләшкәндә, без менә 5нче буын үзебезнең телебезне, динебезне югалтмыйча саклап, буыннан буынга тапшырып киләбез. Әлбәттә, катнаш гаиләләр дә бар. Ләкин ондагы татарлар үзләре арасыннан да кәләш сайлап, кияү сайлап, гаилә корган гаиләләр дә бар. Мәскәүдән килгән киленнәр дә бар. Менә алар, мин тагын шунысы шатландырды, беләсезме? Балалар белән дә очраштык без. Аларның укытучылары Хәмидә Шәйдамга Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитетының иң югары бүләге татар халкына хезмәт иткән өчен медале дә тапшырылды. Ул 40 елга якын балаларга ана телен укыта. Алар чыгып Мустафа Нугман сүзләренә, Гөлшат Зәйнәшева сүзләренә, менә шундый матур итеп җырлар күрсәттеләр, без шаккатып тыңлап утырдык. Аннан соң алар үзләренә кирәкле җырларны туплап җыр китапларында чыгарганнар. Һәм һәр бер кешегә җыр китабы таратылды. Бу шәй мәҗлесе турында сүз барамында, шәй мәҗлесендә. Һәм алар бергәләшеп, шушы татарча мин эзләдем бәгърем сине. Аннан соң безнең буның күбәләгем, Габдулла Тукай сүзләренә җырлый торган бәйрәм бүген кебек җырларны бергәләшеп җырлап утырдылар. Менә шул шәй мәҗлесенә 200-гә якын милләттәшләр җыелган иде. Гөлназ, хикмәт, шушы хикмәтле сорау, хикмәтле мәсьәлә, аяныч мәсьәлә. Онда бит татар мәктәбендә, институтында, телевидениесендә, академиясендә юк. Ләкин алар татар булып яши. Безнең кайбер шәһәрләребездә, кайбер урамнарда, гаиләләрдә киресенчә шартлар бар, кулланмыйбыз. Ни өчен булай? Һәм шуларның тәҗрибәсе, үзенчәлеге нәрсәдә? Шундый сылтырда киңәштегезме бер утырышында? Киңәштә гыйбрәт алу өчен читкә чыгып карарга кирәк икән диләр. Бу дөрестән дә шулай. Менә аларда шу татарлыкның сакланышы ул гаиләдән килә. Мин сорадым, менә ничек сез татарча, балаларның татарча сөйләшкәнен, безгә башка чара юк иде диләр. Безгә әтиләр әйткән, татарча сөйләшергә, татарча сөйләшәбез. Безгә әтиләр әйткән, динне тотарга. Алар сүзе безнең өчен закон. Менә алар гаиләдә шушы телне, динне саклаганнар һәм берсе белән берсе аралашып, очрашып, әлбәттә ул булган байлыкны алар ныгытканнар гына. Без үзебездә булганда бит аның кадере булмый, кадерен белеп бетермибез. Менә ул турыда сөйләшендә, әлбәттә анда барып, андагы тәҗрибәне күреп кайту берәүгә дә комачауламас иде. Менә шәһәр уртасындагы шушы 5 катлы йортта алар бергә җыелышып сөйләшәләр дә, аралашалар да, киңәшәләр дә. Һәм мин Гөлтән Бәдретдин белән дә сөйләштем, ул анда баскетбол командасында җитәкләр үзләренең, аның кызы универсиада вакытында Казанга килеп, фин командасында уйнады, шу универсиадада да катнашты. Кияүгә чыкмаган кызларыбыз да бар, өйләнмәгән егетләребез дә бар. Әле кыз сайларга, килен, кияү алмашырга мөмкинлекләр җитәрлегендә. Мөгаен, бу тырыш турында һәм бу сәфәр турында Ләйсәнә Садретдинова баргач, халкы минем тапшыруында матур итеп милләттәшләребезгә күрсәтер, тагын бер тапкыр күрсәтер. Һәм соңгы сорау шул, идарә утырышында, бюро утырышында тәкъдимнәр яңгырадымы менә шушы турыда? Тәкъдимнәр яңгырады. Алар туры һава юлларын булуын телиләр. Казан белән Хельсинки арасында туры һава юллары булса, безгә аралашырга уңайлырак булыр, килергә, китәргә диләр. Һәм әлбәттә инде менә укучылар алмашу турында сүз булды. Икенче татар гимназиясе директоры, ул безнең Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты бюро сәгъдәсе Камәрия Хәмидуллина менә шушы Якшәмбе мәктәбендә укучы 15 баланы үзебезнең икенче татар гимназиясенә кунакка чакырды октябрь аенда шу агымдагы елның. Әлбәттә менә алар килеп андагы тәҗрибәне алып китсәләр әйбәт булыр иде.
һәм татар яшьләре турында да сүз булды, эшмәкәрлекне арттыру турында да сүз булды. Гомумән, менә ике араның ныклыгын бергә бәйләү, арттыру, аралашу турында сүз алып барылды. Алла бирсә, бу киләчәктә тормышка ашар дип уйлыйм.